Тирә йөнне яңгыратып шәрәп шешәсе ватыла. Грачонок проектының 2 катері суға төшерелде. Мондый төр суднолар Яшел Үзән заводында 2008 елдан төзелә башлый. Сейчас мы делаем. Без патруль корабларын, фрегат, корветларны ясыйбыз, алар барысы да илебезнең куркынычсызлыгы сагында торачак. Яңа катерларны суга төшерү тантанасы юкка гына хәрби диңгез флоты көне алдыннан оештырылмый. Мондый катерның Нахимовец исемлесе инде берничә ел рәттән Санкт-Петербургта узучы диңгез парадын башлап җибәрә. Тиз, нык һәм тәҗрибәле бу көймәләр Россия флотында үз урынын алган. Алар Балтык, Кара диңгез, Каспий флотында хезмәт итә. Грачонка мы в этом году должны сдать. Без бу ел 2 грачонокны тапшырабыз. Моннан соң 22-дә 160 проектын һәм МРК 800-дә берне ясап бетергә кирәк. Су шикләрен саклау хезмәткәрләре яр буе хәрби сакчылары белән эшлибез. Алар заказлары шулай ук бу ел тапшырылырга тиеш. Яшел Үзәннең Горький исемендәге суднолар төзү заводыннан Грачонок катерларның 10-сы инде Россия су шикләрен саклый. Бүген монда эшләүче алдынгы хезмәткәрләрне дә бүләкләделәр. Дорогие заводчане, Нәкъ сезнең тырышлыгыгыз ярдәмендә без бүген суга диверсиягә каршы торучы 2 хәрби судноны төшердек. Алар киләчәктә илебезне саклаячак, дәүләт хезмәтендә булачак. Карап торышка зур булмаган бу 2 катер тиздән коралланачак. Судноларның як-ягына 4 ракета комплексы, пулеметлар, гранатометлар урнаштырылачак. Әлеге 2 катер Балтык диңгезенә Россиянең су шикләрен сакларга җибәреләчәк. Динә Исамдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.